60 jay, 60 көз, 60 қыш, 60 яз, bu barысы da bizning Әнкәйнең узган матур еллары. Бүген сөекле кешебез, газиз фәрештәбез, Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче Зайкина Фәрида Камиловна матур юбилейын каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән чын күңелдән аны улы Руслан, оныклары Тимур һәм Карина, кызы Рита, кияве Илнур, оныгы Ясмина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1963 елның 13 апрелендә Иске Кулатка районы Урта Тереш авылында яшәп килүче күп балалы гаиләдә безнең сөеклебез якты дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбен тәмамлап пешекче һөнәрен үзләштергән. Эшкә чыныгып үскән авыл кызы 1983 елда булачак тормыш иптәше Зайкин Владимирны очратып, матур гаиләләрен коралар. 1 елдан соң яшь парны бәхетле итеп татлы уллары Руслан туа. 1993 елда язмыш аны тагы да бәхетле итеп кызы Ританы бүләк итә. Гомер барышында Әнкәй үз һөнәре буенча Гөлчәчәк балалар бакчасында пешекче булып, бүгенге көнгә кадәр эшләп килә. Хезмәт сөючән, ягымлы, намуслы, тырыш хезмәттәшләрен барчасы да яратып хөрмәт итәләр. Без балаларын гына түгел, Әнкәй өстәвенә 7 ел буена оныклары Тимур белән Каринаны да үстерде. Аларга икенче әниләре булып, мәхәббәт һәм җылылык бирде. 27 ел буена әткәй белән терәк һәм кирәк булып, олы мәхәббәттә янып, алар гүзәл пар булып тордылар. Күпләргә үрнәк булган гаилә бер генә дә алларында бәхетсезлек көтмәде. Бүтән сынауларны җиңә килделәр бергә. Әмма язмыш үзенчә көйтте. 2018 елны апрель айында кайгы ишек шакыды безнең гаиләгә. Сөекле тормыш иптәше Газизәткәебез мәңгелеккә күзен йомды. Авыр кайгысында сөенүче без балалар булдык. 2019 елны инде мин кызлары Ритада үз гаиләмне кордым. Әнкәй яраткан кайнана статусында йөртә башлады. Кияве белән үз улыдай уртак тел табып матур аралашып яшиләр. 2021 елда ул 3нче тапкыр әби булды. Бу юлы якты йолдызы, оныгы Ясминочкасы туып, аны тагы да шатлыклы итте. Әнкәйнең уңган куллы хуҗабикә булуын барчасы да белә. Сый тулы табын артында ул кунакчыл хуҗабикә буларак дус туганнар, күршеләрне каршыларга ярата. Тирә-юне гөл чәчкәләргә күмелгән аның. Айрым мавыгуы ул урманга барып җиләк-җимеш, гөмбәләр җыю. Әни, сине гомер бәйрәмең, юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, бик күп шатлыклар. Һәр вакыт озын-озак яшәвеңне телибез. Көчле рухлы һәм кешелекле, сабыр һәм мәрхәмәтле, юмарт һәм ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Әни, бүген син бик бәхетле. Киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кеше. Син булганда гына без бәхетле. Мәрхәмәтең, улы күңелең, изгелегең, игелегең өчен бик яратабыз. Синең безгә күрсәткән изгелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Безне балаларыңны иркәләп, назлап үстергәнең, тормыш серләренә төшендергәнең өчен дә рәхмәт сиңа әниебез. Без агарткан чәчләрең, йөрәк бурчуларың өчен кичерсәң иде безне. Без сине бик яратабыз. Рәхмәт әнием, шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт арыталу белмәс беләгеңә, рәхмәт безгә өмет биргән күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Син безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Хөрмәтле Фәрида Камиловна, матур юбилейегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз.
Yaşтай күлә